сәгәрәп, уйнап үскән таулар булар. Бу минем авыл. Лениногорский районы Иске Шүгір авылы. Иси. Атам мача. Эй, привет. Мача. Привет. Каралы монда берне генә. Силә. Бу безнең авыл. Бу безнең авылыбызның председателе Лилепа. Незаменимая. Бүтән әйберне зират капкаларын карадым Лилепа, шундый матур. Матур ясагансыз. Итеге поселкка чыга торган мәчетнең освещениесе бик матур. Вообще. Нидә карадым. Нәрсә яңа пунктны да карадым. Чәчкәләрне дә карадым клуб янындагы дистеге арка белән утырткан. Короче, тикшереп чыктым мин, кайтып. Матур булган. Матур Лилепа. Син кайтуга яңа бәрәңгелсия. Ашай каршы ала ул мине. Елда. Маласырлы огурецлары. Яңа Жер җиләген рәхәтләнеп киптердек, кок ясадык. Красота. Менсендә котныш. Красота. Хәзер алып куйсы. Ошый. Шунсын алып әзерләнәме? Сәгәрәп. Какая прелесть. Лилепа, Следующий алма. Лилепа, молодец хатынмы син? Молодец хатын. Әнәсе. Апа, ничек хәлләр? Ой, минем хәлләрем бик яхшы. Ой, апайчикым. Икенче Лилиябысы. Жанкам. Натур. Дуслар, бу мин йөргән балалар бакчасы. Бу инде хәзер эшләми, монда инде хәзер бүтән садикка йөриләр. Карагыз әле соң. Шундай шкафчикларда безнең гаршуклар тора иде. Киемнәр, аскы якта гаршуклар. Ай, үлеш. Бу без бәләкәй чакта шундай зур булып күренә иде. Монда тәрбия чап. Безнең матраслар. Шулай түгәрәкләп тыгып куйган. Постель, раскладушкалар. Урындыклар. Эй, балачак. Менә монда, дуслар, бер кызык әйбер сөйлим. Менә монда без бәләкәй чакта башка багана торадыр. Монда шундый агач багана һәм аның аскы ягын монда сумала белән әйләндереп алганнар иде. Шулай әйтәләр иде бит инде элек. Һәм минем балалар бакчасында йөргәндә үземнең шундый бер мафиям бар иде. Ленин бабай культы бит инде. Ул шулай кояшта әзрәк әрегән була теге сумала, без шулай йөгереп килә идек тә. Давай треп кулны куяйык та, итеге кул эзе кала сумалда. Ленин бабай белән ант итәм дип. Ниндидер клятвалар әйтә идек үзенә күрә. Представляете? Шуны әйтмичә, шул багана төбеннән җибәрми идем. Илсиянең подписчиклары соравы буенча, бу сушилка Валтера дип атала. Монда менә 8 насадка куелды, үзе белән сатыла 5 насадка. Аны тагын да арттырып була. Хәзер мин нәрсәләр эшләп була икән күрсәтәм. Менә монда җиләк кипте. Менә шушындый сеткасы бар, аерым. Бу инде яшелчәләр, җиләк-җимешләр киптерү өчен куела. Менә шулай ябышмасын өчен ул насадкага. Һәм инде куак, менә шушындый куакның шулай үзенең насадкасы аерым сатыла. Менә шулай, менә куакны менә шулай алабыз. Менә шушындый насадкада куак ясала.